Кел, сәгать алганда шәр 1, 2, 3, 4, әйдә дәрескә. Соберемся вместе, мы друзья. Будем поусерднее даже муравья. Тик-так, часики идут. Раз, два, три, 4, на урок зовут. Тизрәк җыелыйк та дуслар бергә. Өйрәник татар телен, әйдә. Әйдә ашабыз, әйдә. Dostlar, selam. Kerim bilen Zifa'nı күрмәдегезме? Onlar минем яңа укучыларым. Әйдәгез тартманы бергәләп ашабыз. 1, 2, 3. Kerim, bu нәрсә? At ne işli? At şaba. Zifa, bu нәрсә? Аю ne işli? Аю йоклый. Bu нәрсә? Автобус. Дөрес, автобус. Bu нәрсә? Алма. Кызыл алма. Sarı alma, zor alma, kışkıны alma, tәмле alma, tamlı alma. Өйрәник татар телен, әйдә. Dostlar, bugün biz A harfi bilen tanıştık. At şaba, at pişen aşıy. Аю йоклый. Alma, kızıl alma, sarı alma. Kerim alma aşıy, Zifa alma aşıy. Avtobus qo'zg'alib ketdi. Avtobus to'xtadi. Buldirdik do'stlar, sirli tortmani yopamiz. Sağ bo'ling'iz. Кел, сәгать алганда шәр 1, 2, 3, 4, әйдә дәрескә. Соберемся вместе, мы друзья. Будем поусерднее даже муравья. Тик-так, часики идут. Раз, два, три, 4, на урок зовут. Тизрәк җыелыйк та дуслар бергә. Өйрәник татар телен.